Фәтхулла Абдуллин. Күрәсен күрде. Августның иссе тынга каплана торган бер күкеннәре. Туктаусыз тамак кибә. Шыдар әмәл юк. Берәр чинаяк шәй ичеп, сусынны басарга заманча шәһәрдә шәйхана юк та юк инде ул. Ә менә рестораннар, кафелар, сыраханәләр адым сайын. Буа буарлык. Мин нишарадан бишара дигәндәй, элмә токтасына күбекләре ташып чыккан сыра кружкасы төшерелгән бинага кердем. Шибәр генә сатучы ханым мактый-мактый миңа төрледән төрле сыра тәкъдим итәргә тотынды. Абый, сезгә нинди пиво кирәк? Жигулевскиймы, Чувашскиймы? Менә әле генә яңа мичкән ачтык. Теләсәгез, Рижскийн, Чешскийн да салып бирә алам. Ну, алары бераз кыйбатрак инде. Рәхмәт, сеңлем. Миңа берәр чинаяк шәй ясап бирсәгез, шул җитә. Сатучы ханым билгеле инде, мондый заказ көтмәгән иде, сәерсенеп калды. Бары шул гынамы? Әйе. Ханымның чырайында ризасызлык галәмәте ярылып ятса да, клиент всегда прав дигән гыйбарәне исенә төшереп булса кирәк, теләмичәрәк кенә минем заказны кабул итте. Хәзер куям. Мин дә сатучының күңеле булсын дип истәдем. Шәйегез кайнап чыкканчы эчә торырга бер стакан томат согы бирегез алайса. Мин соклы стаканымны күтәреп, буш өстәл артына барып утырдым. Тирә-якка күз төшереп алдым. Ни гаҗәп, сыраханәдә кеше күп түгел иде. Йөзләрен сакал-мыек баскан 3 ир-ат караңгырак пычмакка пусканнар да кызып-кызып ни турындадыр гәпләшәләр. Үзләре угрылар шикелле як-якларына каранып алалар иде. Икенче яктагы өстәл тирәсендә дә берничә кеше утыра. Ак күлмәкле, ярыйсы ук бүксәле ир-ат бер кулы белән өстәлгә таянып, икенчесе белән калын пыяла бокалдан сыра чөмерә. Янындагыларның йөзендә ялагай елмаю чалымнары шәйләнә. Күрәсең, бүксә алар өчен авторитет иде булса кирәк. Ул кагу белән берсе шундук сикереп торды, стойка янына килеп, бушаган кружкаларын сатучыга сузды. Повторить. Ул арада сыраханәгә шама белән 35 яшьләр тирәсендәге тагын бер ир килеп керде. Стойка янына килеп басты. Сатучы белән исәп-хисап ясаганнан соң, ул сыралы кружкасын күтәргән килеш, кунакларга урын эзләп як-ягына каранып алды. Аннары, гәрчә буш урыннар күп булса да, ни өчендер мин утырган өстәлгә якынлашты. Бу урыннар бушмы? Әйе, рәхим итеп утырыгыз. Күңелең киң булса, тар җиргә дә сыясың диләр. Ә биредә урын барыбызга да җитәрлек. Егет сыралы кружкасын өстәлгә куйды да, урындыгын якынрак шудырды. Аннары миңа кулын сузды. Әйдә, таныш булыйк. Камил. Монда тәртип шулайдыр дип, мин дә әти-әни кушкан исемемне атадым. Камил кружкасын иреннәренә якын китерде. Күрәсең, ул да минем кебек сусаган иде бугай. Күбекләрен өреп, бер сулышта ичеп бетерә дә язды. Мин, сүз юктан сүз булсын дигәндәй, бүген көн нишегә? Шүлдәге шикелле кыздыра дидем. Ул исе китмәгән кыяфәттә, игеннәр өлгергән чак бит. Шулай булырга тиеш инде ул дип кенә куйды. Мин ишемнән генә, күр, игеннәр өчен борчыла. Авыл кешесе ахры дип уйлап алдым. Бу егетнең ниндирәк бәндә икәнен фаразларга тырышып, йөзенә карадым. Ярыйсы ул киң маңгай, эш кешесенә хас гадилек һәм эшкерсезлек бөркелеп торган ирнең шигә чәчләре дә бераз гына агара башлаган. Ә күзләре, уйчан кыңгырт күзләр. Ул күзләрнең төпкелендә ниндидер серләр бардыр сыман тоелды миңа. Камил тагын берничә йотым сыра уртлап куйды. Инде кул бирешеп тә танышкач, балтасы суга төшкән кешедәй борын салындырып утыру килешмәс дип, мин тагын сүз каттым. Энем, үзең кайсы як егете буласың? Ул тагын өнәмичәрәк кенә җавап кайтарды. Шушы якныкы. Шушы яктан, шушы туфрактан икән алайса. Ул җиңелчә генә баш кагып алды. Әйе, шулайрак. Аның җавабы тагын да төксәрәк килеп чыкты. Мин ни дияргә дә белми нәүмизләнеп, гаҗәпсенеп калдым. Менә сиңа мә, үзе чакыра, үзе кача,
Шықмый шақырған жиргә дигән җырдагы шикелле икән алайса. Сәер, үзе башлап танышырга кул суза, үзенең сөйләшәсе килми. Бу егет берәр кыйммәтле әйберен югалтканмы? Әллә ярамаган эш эшләгәнме дип үземчә фаразлап алдым. Ул арада минем заказны, пары күзгә күренеп торган кайнар чәйне алдыма китереп куйдылар. Шул чак Камил көтмәгәндә, әллә каян, күкрәк түреннән ыңгырашкан сыманрак авазлар чыгарды, кружкасына үрелде. Бу юлы савытында калган сырасын ичеп битерде һәм тагын да үкенечлерәк уфылдап башын аска иде. Бу минутларда аның кыяфәте тукмалган кешенеке шикелле иде. Нигә шул кадәр уфылдый бу бала? Бәлки аңа берәр төрле ярдәм кирәктер? Энем, авырыйсызмы әллә? Камил башын күтәрде. Бер тын күзләремә текәлеп торганнан соң, ниһаять телгә килде. Абзыкаем, мин бик начар кеше бит. Үз гомеремдә бик зур хата ясадым бит мин. Абзыкаем, гафу итеп булмастай гөнаһ алдым. Ул кискен хәрәкәтләр белән изүләрен ышкындырды, башын миңа таба иде. Абзыкаем, эт итеп сүк. Үтергәнче тукма син мине. Бәлки миңа җиңелрәк булыр. Син ни сөйлисең, энем? Нишләп мин сиңа кул күтәрим ди? Синең миңа тамчы да начарлык эшләгәнең юк. Сер булмаса, әйт инде. Нинди хата ясадың? Нинди гөнаһ кылдың? Алай-болай ялгышып, кеше үтермәгәнсеңдер бит. Юк югында, барыбер дә гафу итеп булмастай хата ясадым. Нишлисең? Әдәм баласы хаталардан хали түгел шул. Әгәр уйласаң, бу фани дөньяда яшәгәндә барыбызның да хаталарыбыз бардыр. Алай гына да түгел, баштан ашкандыр. Жан ияләрен рәнҗетсәң, вакытында гафу үтенеп, гаибеңне ничек тә юарга кирәк. Камил йодрыгы белән өстәлгә сугып алды. Шәй тәлинкәсе аның хәленә кергәндәй җиңелчә генә зеңгелдәп җавап бирде. Соң шул инде. Соң. Бәлки, аның бер йотым суга тилмереп яткан чагы булгандыр. Мин ни дияргә белми аптырап торган арада ул бушаган савытын тотып, урыныннан кузгалды. Абый, сезгә дә алыйммы? Рәхмәт инем, кирәкми. Камил кабат өстәл янына килеп утыргач, мин шикләнеп кенә: "Энем, һәркемнең үз дөньясы, үз кайгысы, борчу мәшәкатьләре. Эш серләреңне дә теләсә кемгә сөйләп булмый. Шулай да барыбер кайгы хәсрәтләреңне сер сыя торган кешегә сөйләп, эшеңне бушатырга кирәк. Теләсәң, сөйлә, күңелең бушасын. Минем вакытым бар", дидем. Ул, ихластан әйтәме бу абзыкай дигәндәй, бер тын миңа текәлеп, дөресрәге сынап карап торды. Фәкать шуннан соң гына тәвәккәлләп телгә килде. Авылда туып үскән Камил солдат хезмәтеннән соң да бәлки кабат авылына кайтыр. Туган колхозында терлекчеме, механизатормы булып эшләр, өйләнеп, балалар үстерер һәм әлбәттә инде үзенә яңа йорт җиткергән булыр иде. Әмма республикада купкан галәмәт зур төзелешләр күпләрнең шул исәптән аның да язмышын бөтенләй икенче якка борып җибәрде. Аларның гасырлар кичкән авылы промышленность зонасына эләкте дә сала халкын шәһәргә күчерәчәкләр дигән хәбәр таралды. Яшерен батырын түгел, гомер бакый иген иккән, терлек асраган җир кешеләре арасында шәһәргә күчәргә теләмәүчеләр дә күп булды. Чөнки үзләре генә аңлый торган сәбәбе бар иде. Биредәге кара туфрак катламы 90 сантиметр. Урыны белән 1 метрга җитә. Бу төбәктә гомергә уңыш мул булды. Колхоз рәисе, социалистик хезмәт герое Зияддин ага, шушы кем әйтмешли ипигә май урынына ягып ашарлык уңдырышлы кара туфракны пран-заран китергәннәрен күргәч, көлсу туфраклы җирдә төзеп булмады микән ни соң бу заводны дип утырып елаган диделәр. Кала тормышын өнәмәүчеләр, күрше-күләннән, туган-тумачадан аерылабызмыни инде дип зарланды. Ярый әле җитәкчеләр аларны күз күреме җитмәстәй шәһәрнең төрле почмагына чәчмәделәр. Гәрдәле халкы панельдән төзелгән 5 катлы йортка сыйды да бетте.
Бер яктан шунысы рәхәт. Хәзер хәл белергә түбән очтан югары очка менәсе, югары очтан түбән очка төшәсе юк. Күрше-күлән бер ишектән кирип йөрия исә, күрше подъездда гына яши. Бу вакытта инде Камилнең әтисе вафат булган, әнисе белән генә калганнар иде. Шулай да аларга 3 бүлмәле фатир бирделәр. Колхозда бригадир булып эшләүче әтисенең үлеме бигрәкләр дә үкенечле булды. Урып җыю чорында колхозга ярдәмләшергә килгән йөк машинасы белән аракы эзләп, күрше авылга барышлый, кыйып яуган яңгырда күпердән очканнар. Асты өскә килгән йөк машинасының кабинасы яньчелеп беткән. Ни кызганыч, анда булган кешеләр дә сытылганнар иде. Г хәрефенә охшатып төзелгән йортның бер башында Камилләрнең фатиры булса, икенче башында аның сөеклесе Миләүшә яши. Аның белән бер партада утырып, мәктәпне тәмамладылар. Кая барсалар да, агылый белән тагылый шикелле, гел бергә йөрделәр. Аларның бәхәсләшүләре дә мәхәббәт белән тулган була. Әле дә көнче күбәләкләрнең йөрәген яндырып, һаман бергә. Әгәр Миләүшәләрдә ут бер кабынып, бер сүнеп ала икән, димәк, аның сөеклесе урамга чыгарга әзерләнә. Камилгә дә киенә башларга вакыт. 2 елдан артык төзелештә эшләп, кавырсыны каткан Камилне дә вакыты җиткәч солдат хезмәтенә алдылар. Эшләп үскән авыл баласы 2 елга сузылган солдат хезмәтенең әллә ни авырлыгын күрмәде. Дөрес, баштагы чорда казарма тормышының язылмаган законнары нигезендә 1нче елны ул салага буларак үткәрергә, аннан соң гына детлар рәтенә күтәрелергә тиеш иде. Әмма депутатлар, сенаторлар, тәҗрибәле юристлар язган законнарның да искәрмәләре булган кебек, солдат хезмәтендә дә шундыйрак хәлләр була икән. Баштагы чорда Камил авыл баласына хас киң күңеллелек күрсәтеп, бары бергә югы уртак принципы буенча кесәсендә булган соңгы тиеннәренә кадәр иптәшләре белән уртаклашты. Әнисе салган посылкалар эчендәге тәм-томнарның да кайберләрен үзе авыз итә алмыйча калган чаклары булды. Әмма детларга булар гына аз икән. Шулай бер көнне битен туташ бетчә баскан җирән чәчле дед отбойдан соң аягындагы ыек башларын салып, «Эй, салага, на, держи, чтобы к утру они были чистыми и сухими» дип 2 яруслы караватның өске катында яткан Камилгә ыргытты. Йомарланган носки туп-туры егетнең битенә килеп төште. Сасысы борынны ярып керде. Носкига ябышып каткан чүп аның күзенә эләкте. Камил ихтиярсыздан бер кулы белән күзен уарга кереште, икенчесе белән носкиларны кире хуҗасына томырды. «Ты что делаешь? Глаз попал бит», диде ул ярым русча, ярым татарча. Җирән чәч, сасыган ыек башлар кире үзенә килеп төшкәч, үз телендә йомры гына сүгенү сүзе ычкындырды. «Я что? Твоя жена, что ли? Стирай сам», диде егет аңа каршы. «Еще хуже. Ты ведь еще только салага». Камил дә бурычлы булып калмады. «А ты, рыжий пес». Егетнең сүзләре җирән чәчнең үтенә барып кадалды. Ул яткан җиреннән сикереп торды. «Что ты сказал? А ну-ка повтори», диде ул әтәчләнеп. «Дөнья син дигәнчә генә бармый шул. Нахакка рәнҗетә башласалар, басынкы кешеләрдә дә мин-минлек калкып чыга. Адәми зат кына түгел, хайваннар да, хәтта куркак дип даны чыккан куян да яшәү өчен көрәшергә мәҗбүр. Ахыр чиктә кыерсытылган куян да чалкан ятып тыпырчына тәпи тырнаклары белән бөркетнең бүксәсен ярырга мөмкин диләр. Гәрдәле егет алай мескен түгел бит әле. «Рыжий пес», дип кабатлады ул. «Вдобавок глухой. Ты что, когда в армию брали, комиссию не проходил, что ли?» Җирән чәч гайрәтләнеп Камилгә якынлашты. Үрелеп сугарга селтәнде. Камил кискен генә читкә тайпылып өлгерде. Алайда дедның бармак очлары аның битен сыдырып өлгерде. Сыдырылган ярадан чыккан кан егетнең майкасына тамды. Ул койкасыннан сикереп төште, чырае явызланып өлгергән җирән чәчнең биленнән кысып күтәреп алды да, Камил мәйдан тоткан батыр булмаса да, малайлар белән чирамдә бил алышып үскән егет. Татарча көрәш алымы кулланып,
тегене аркасы белән казарма идәненә китереп салды. Мондый хәлне көтмәгән җирәнчәч җайсызрак килеп төште ахыры. Лепкәсеннән кан саркып чыкты. Йыланның койрыгын өссәң, сиңа жизни дип әйтер ди. Шуннан соң Камилне салага дип кыерсыткан кеше булмады. Миләүшәдән килгән мәхәббәт хатлары егетне кышкы салкыннарда җылытты. Авырлыкларны җиңәргә көч бирде. Гашыклар өчен 2 ел гасырга тиң булгандыр. 2 ел эчендә алар күпме хат алышканнардыр, сорасаң төгәл санын үзләре дә әйтеп бирә алмаслар иде. Сөеклесеннән хат алган көн егет өчен һич арттырусыз бәйрәмгә тиң булды. Кызның йөрәк җылысы белән сугарылган хатларын ул кат-кат укып ләззәтләнде, бәхетле мизгелләр кичерде. Андый көнне Камил сабый баладай ышынып, канатланып йөрде. Мәхәббәт ул таулар күчерә диләр. Хактыр. Юкса башын югалтыр дәрәҗәдә гашык булганнар сөйгәненә алтын таулары вәгъдә итмәс. Җаным бәгърем, синең өчен күктән йолдызлар чүпләп алып төшәргә дә риза дип антлар ичмәс иде. Камил 2нче елын хезмәт иткәндә нишләптер кинәт кенә Миләүшәдән хат килми башлады. Егетнең күңеленә шик корты кереп уялады. Ятса да, торса да, ул аңа тыңгылык бирмәде. Болай да кан саркып торган йөрәк итен талады да талады. Ут йотып йөргән егет бу хәлне төрлечә фаразлады. Нәрсә булды икән аның сөеклесенә? Авырып киттеме? Әллә азмы егете кайтырга 3 ай кала башка егеткә кияүгә чыккан кызлар? Аптырагач, сәбәбен сорап язарга булды. Хатының ахырында нишләп хат язмыйсың, Миләүшә? Завод төзергә килгән берәр тел бистәсе зихенеңне чуалтымы әллә? Дип үпкә белдергән һәм үзешчән сәнгать түгәрәгендә өйрәнгән җырның ай яктысы якты диеп, тар басмадан су алма, сөйгән ярым янда юк дип, ятлар белән чуалма дигән бер куплетын да өстәгән иде. Шуннан соң көттереп, зарыктырып кына җыр телле Миләүшә аның дәгъвасына каршы кара урманнарны таптадым. Таянырга таяк тапмадым. Атна сайын хатлар яздым. Җибәрергә юлаучы тапмадым дип җыр тексты белән җавап кайтарды. Менә ишетмәсәң ишет, колагың булса тишек. Иң сәере кызның хатында сәлам да юк, хәл-әхвәл сорау да юк. Фәкать шул бер куплет җыр тексты. Егет сөйгәненең бу табышмак хатын нәрсәгә юрарга да белмәде. Башын кашып, озак кына уйланып утырса да, очына чыга алмады. Хезмәт итү срогы да тагын ярты ел бар бит әле. Бу вакыт дигәннәрен кирәк чакта туктатып та, тизләтеп тә булсын иде ул. Солдат хезмәтенең санаулы көннәре үтсә дә, тормышның сынаулы көннәре үтмәгән икән шул әле. Ул җәзага тиң газаплы көннәр, әйтерсең Камилнең кайтуын сагалап торганнар иде. Нәкъ ярты елдан көзге, җилекләргә кадәр үтә торган салкын яңгыр пыскаклап торган болытлы көннәрнең берсендә Камил утырган очкыч Бегиш аэропортына килеп кунды. Егет траптан төшкәндә түземсезләнеп, пассажирларның үкчәләренә баса-баса атлады. Алдагыларның җылы салоннан чыгасылары килми идеме, ташбака шикелле әкрен кыймылдыйлар. Камил түзмәде, трапның тоткасыз ягыннан җиргә сикерде. Ниһаять, менә ул туган үскән җир, һавасы гына да нитра. Егет күкрәген киереп, салкынча һаваны сулады. Аңа әйтеп бетергесез рәхәт булып китте. Тирә-якка күз төшереп алды. Кемнәрдер көзге салкыннан биришеп, якасын күтәрде. Хатын-кызлар җылы шәлләренә төренде. Көзге ачы җил Камилнең дә чәчләрен тузгытты. Битен чиметеп алмакчы булды. Ни гаҗәп, салкын җил аңа битләрен сыйпап, иркәләп исә торган җылы саба җиле сыман тоелды. Салкын яңгыр аның битләрен юар өчен әйтерсең күкләр тарафыннан иңдерелгән шифалы тамчылар иде. Исе! Егет моңарчы башына килмәгән ачыш ясады. Карале, яңгырның да исе була икән бит әй. Шәһәргә кайтучы автобус килергә байтак вакыт бар иде әле. Каккан казык кебек урамда кагайып тормас өчен ул аэропортның пассажирлар залына керде.
Болытлы көн булуга кайбер юнәлешләргә очу тоткарланган иде булса кирәк, зал халык белән шыгрым тулы. Утыргычка тиенгәннәр рәхәт шигә. Урын җитмәгәннәр сырганак шикелле стена буйларын сырып алган. Диварга сөялгән килеш аягын чалыштырып баскан егет дөньяда гаме булмаган кешедәй китапка текәлгән. Мөгаен студенттыр. Камил дә егет янына килеп басты. Аннары саклык белән генә катыргы чемоданы өстенә чүмәште. Зал умарта күше кебек гөжләп тора. Кемдер иптәшенә кычкыра, кемнәрдер тыныч кына күршесе белән гәпләшә. Монда бездә бар бит әле дигән шикелле юк-юкта репродукторларда телгә килә. Арырак скамьяләрнең берсендә Камилгә аркасы белән утырган хатынның баласы елый. Ул аны ничек туктатырга белми залана. Шул тирәдә утырган ике әби балалы хатынга карый-карый үзара нидер сөйләшәләр. Ни өчендер мескен хатын ягына кулларын да селтәп алалар иде. Нигә алай кыланалар? Балалы хатын ни өчен әбиләрнең ачуын чыгарган, шайтан белсен. Камилгә аларның сүзе өзек-төтек кенә булып ишетелә. Алайда колагыңны торгызып тыңласаң, ни сөйләгәннәрен чамаларга була иде. Әйтмә инде җаны, хәзерге яшьләрне Ходай биргән шул бер баласында карый алмыйлар. Иреннән карата инде ул аны, ирен җигә, ди башындагы француз яулыгы өстенә җылы шәл япканы. Шулайдыр, әнә бит ничек бизәнгән. Баласыннан бигрәк үзен караган. Буялган тырнаклар белән ничек бала чүпрәге юмак кирәк. Иреннән юдырта инде ул аны. Карале ахирәт. Карале, баласы белән ничек тупас кылана. Утын түмәре күтәрәмени. Бала күргән хатынга охшамаган бу. Кыланышыннан ук сизелә шул, кычкырып та ала. Сабый балага тәмле тел белән генә эндәшергә кирәк югыйсә. Дөрес әйтәсең ахирәт. Яратканны 40 көнлек сабыйда аңлый. Теге хатын әбиләрнең ризасызлыгына игътибар иттеме, көтмәгәндә баласын күтәреп торып басты. Борылып, сабыйын үзенең урынына утыртты. Каршына шүгәләп, авызына имезлекме, нидер каптырмакчы булып азапланды. Сабый үҗәтләнеп, авызындагы сыен гел кире чыгарды. Камил хатынның йөзен күрүгә ни уйларга белми тораташ кебек катты да калды. Бала күтәргән хатын аның сөеклесе Миләүшә иде. Нәрсә бу? Өнемме? Төшемме? Әллә күземә генә күренәме? Егет үз күзләренә үзе ышанмагандай торып басты. Кабат кызга текәлде. Юк, төш кенәдер бу. Чемоданы өстендә йокымсырап киткәндер дә уяна алмый интегәдер. Ул шулай нишләргә, ни уйларга белми аңгы-минге торган арада репродуктор телгә килде. Каядыр очачак рейска хәбәр бирделәр ахыры. Зал умарта күчедәй тагын да көчлерәк гөжләргә тотынды. Кемнәрдер алагаем зур чемоданнары белән аның балтырына бәрелеп үттеләр. Аяк өсте китапка кадалып торган студент егет тә каударланып китеп барды. Юк, төш түгел. Өн бу, Камил, өн, дип пышылдады ул үз алдына. Хәзер аңа нишләргә? Барып исәнләшергәме? Котларгамы? Әллә танымаган булып кыланырга, күрмәмешкә сабышыргамы? Егет тәгаен бер карарга килә алмый икеләнеп басып тора бирде. Миләүшә бер ара хат язмый башлагач, ул әнисе аркылы аның институтка керергә әзерләнеп йөрүен ишеткән иде. Кыз Камилнең әнисенә сер итеп кенә имтиханга әзерләнәм бит әле мин, Хәтирә апа. Камилнең кайтуына сюрприз әзерләп торам дип аңлаткан. Институтка кергәндерме, юкмы? Анысы караңгы. Сөеклесе аңа тагын да кәттәрәк сюрприз әзерләгән икән бит. Ә мин тинтәк. Аны тәүлегенә 90 тапкыр уйлап, дивана була яздым. Ә ул вәгъдә иман диләр. Биргән вәгъдәңә хыянәт иманыңа хыянәт белән бер. Иманына хыянәт иткән кешеләрнең исеме дә ширкангыч, мөртәт. Бу сүз янында сукрану да, катлы-катлы итеп сүгенү дә шүп кенә. Татар телендә мөртәттән дә имәнеш, җан биздергеч нәфрәт сүзе мөгаен юктыр. Әллә соң биргән вәгъдәсендә тормаган Миләүшәгә кул селтәргә дә саубуллашмыйча китеп барыргамы? Камил бер мизгелгә генә туктап,
уйланып калды. Бу минутларда аның күңелендә такташ әйтмешли ике мин көрәшә иде. Тукта, тукта, кызма, дип киңәш итте аның икенчесе. Тормыш колагыңны бормыш ди. Тормышта төрле хәлләр булырга мөмкин ич. Бәлки аның сөйгәне кемнеңдер тасма теленә алданып, кияүгә чыкмыйча гына бала тапкандыр. Миләүшәнең соңгы вакытта хат язмавы да бер сәбәпсез генә булмагандыр. Күңелендә икеләнү, шикләнү, өметләнү кебек мең төрле фараз кайнаган Камилнең аяклары ихтыярсыздан әле һаман сабыен елавыннан туктата алмаган Миләүшәгә таба атлады. Ул кызга җитәрәк 2-3 адым кала туктады. Гәрчә тагын да якынаясы, сөеклесен кочагына алып сөясе, күпереп дулкынланып торган чәчләреннән иркәләп сыйпыйсы килсә дә, тыелып калды. Бәлки инде ул кемнеңдер никахлы хатыныдыр. Миләүшә дә аны күреп алды. Кызның елак сабый белән әвәрә килгәндәге борчулы йөзе мизгел эчендә май кояшыдай яктырып китте. Ул инде кулындагы сабыен да онытты бугай. Камил, кайчан кайттың? Камилнең күңелен бимазалаган беренче мин тагын өскә калкып чыкты. Хәзер егетнең карашы да битараф. Әле генә кичергән хисләре дә юып алганда югалган иде. Синең хат язмавыңның сире менә кайда икән? Әни булуың белән котлыйм, диде ул салкын гына. Миләүшә егетнең тавышы да, кыланышы да ни өчен текси икәнен чамалап алды. Әйтерсең, шайтан кытыртты. Ул бу уенны дәвам итәргә булды. Нигә? Гаеп эшмени? Хатын-кыз үз гомерендә һич югы бер бала тәрбияләп үстерергә тиеш. Ул аның Аллаһ Тәгалә каршындагы бурычы. Егет белән кызның төртмә телләнеп сөйләшүе кызык тыелдымы, сабый елавыннан туктады. Миләүшә биләүдәге сабыйга ымлап: "Каралы, Камил, ул сине күргәч, елавыннан туктады", диде елмая төшеп. Сабый чыннан да Камилгә карап, ачылмаган теле белән ыгы килеп үзенчә нидер сөйләнеп, елмаеп тора иде. "Сизәсеңме, Камил, ул сине бер күрүдә үк яратты. Гаҗәп бит әйме? Әллә кулыңа алып, үштеки итеп сикертеп аласыңмы? Әйдә, сабыйның күңеле булсын инде. Мә." Алайда Камилнең күңеле иремәде. "Рәхмәт. Мөгаен аның үз әтисе бардыр. Ул сикертсен инде. Булмаса, үксез баланың күңелен күтәрү тагында саваплырак ич", диде кыз уенын дәвам итеп. "Әтисез генә бала табарга син Мәрьям анамыни?" Һәм ул Миләүшәнең җавабын көтеп тормастан өстәде. "Ятим балалар белән детдом шөгыльләнә. Мин түгел." Кызның ярату, сагыну, очрашу шатлыгы белән мөлдерәмә тулган күңелен рәнҗү хисе телеп узды. Менә аның сөйгәне нинди икән, ә? Миләүшә кулындагы сабыйны аның уйнаштан тапкан баласы дип уйларга өлгергән. Кызның егеткә ачуы килә башлады. "Камил, моңа кадәр мин сине мәрхәмәтле, әйбәт егет дип белә идем. Хәзер ни уйларга да белмим инде. Теләсәң ни уйла. Очраган бер күке баласының башыннан сыйпап йөрергә мине кем дип беләсең?" Аның тавышы тагын да кырысланган иде. Ул "Минем сүзем бетте" дигәндәй кул сәгатенә карап алды. Автобус китәр вакыт җитеп килә иде. Егет чемоданын алып, Миләүшә белән саубуллашмыйча да китеп барды. Сабыйның кайсыдыр төше авырта бугай. Ул тагын ачыргаланып еларга тотынды. Миләүшә сабыйны кулына алып, тирбәтә йөренә башлады. Бу минутларда булган хәлләр чын-чынлап аны борчуга салган иде. Сөйгәне белән мондый очрашу көткән идемени соң ул? Уеннан уймак чыгарганы өчен бер ара үзен дә битәрләп алды. Егетнең нервысында уйнап, шаяртып ала имеш. Камилне дә әйтерең бармы? Бала күтәргән Миләүшәне күрүгә кыелды да төште. Бәлки әле шулай яхшырактыр да. Моңа кадәр ул аны яхшы беләм дип йөрде. Һәр чаганы якын күрде. Кешенең нинди икәнен белер өчен аның белән бер пот туз ашарга кирәк диләр шул. Гомер буе бергә яшәгән иреңне дә белеп бетереп булмый димәс иде тормыш иткән хатыннарда. Әнисен юксына башлады ахыры. Күтәреп йөрткәч, бер ара тынычланып торган сабый тагын еларга тотынды. Озаклады шул.
Сабый гына түгел, Миләүшә дә бер туган апасының килүен түземсезлек белән көтә. Иртәгә эш көне, аның да кайтасы бар. Соңгы автобуска булса да өлгерергә кирәк иде. Ниһаять, касса янындагы кешеләрне йырып, тирләп пешеп беткән, шулай да кыш тоткан сабыйдай шатланган апасы Сәвия килеп чыкты. Уф, көчкә алдым. Бу рейска эләкмәсәм, бала белән иртәгә кадәр аэропорт саклап ятарга туры киләдер диде ул, үз башын тәртипкә китереп. Аннары өзек-төтек кенә булса да, сеңлесенә касса янындагы маҗараларны сөйләп алды. Бер әрмән ширатсыз кирип, миннән алда билет алмакчы булган иде, кертмәдем. Үзе юньләп русча да белми. Ереван дип кассага акча суза. Сиңа Ереван булса, миңа Казан дип кертмәдем. Әгәр аңа юл куйган булсам, билетсыз кала идем. Озак сөйләшеп тормадылар. Ул арада репродуктор телгә килде. Миләүшәнең апасы очачак рейска теркәү башланды. Шулай да кыз апасына Камилне очратуы, аның солдат хезмәтен үтәп кайтуы турында әйтергә өлгерде. Туйга кайтасы була икән алайса, диде апасы. Сеңлесе өчен ихластан куанып. Белмим инде, белмим. Ничек инде белмисең? Миләүшә бүтән сүз куертмады. Апасының соравы да җавапсыз калды. Ул апасын узатып җибәргәндә, көн кичкә авышкан иде. Шәһәргә кайтасы соңгы автобуска да чак-чак өлгерде. Камилне аэропортта сөйгәне белән очрашу тетрәндергән иде. Аның тизрәк мондагы яңалыкларны беләсе килә. Әнисенең 2 ел күрмәгән улына сораулары җыелган. Бердән-бер бит. Исән сау кайткан улына бер-бер артлы сораулар яудырып кына тора. Солдат хезмәте авыр булмадымы? Кыерсытмадылармы? Армиядә тәртип юк диләр бит. Бигрәк тә яшь солдатларны рәнҗетәләр дип сөйлиләр. Хакмы шул сүзләр. Җибеп торсаң, кыерсытырга маташучылар кайда да җитәрлек уланкәй. Барысы да кешенең үзеннән тора. Анысы шулай инде. 40 ата баласында 40 төрле хылык. Әтиең мәрхүмкәй үзенә тырнак белән дә чирттермәде. Аңа охшасаң, синдә төшеп калганнардан булмассың буйырган булса. Алдагысын Алла гына белә инде. Шуан тулып тишелгән шикелле, кайтып кергәннән бирле Камилнең йөрәген тырнап торган сорау тышка бәреп чыкты. Әнкәй, нәрсә, Миләүшә кияүгә чыктымыни? Камилнең әнисенә бу сорау аяз көнне яшен суккандай тәэсир итте. Ул бер ара ни дияргә белми торды. Менә үзеңдәге хәлне күршеңнән сора дигәннәре хактыр. Әллә кайда ачуым килмәгәе кошлар очып җитмәс җирдә хезмәт иткән улы нинди яңалык алып кайткан? Юк, сорап килүчеләр булды бугай. Тик ул төрле сылтау табып барысында кире какты. Детдомнан бала алдымыни? Нишләп алсын? Институтта укый бит ул хәзер. Мин аны әле 2 сәгатьлек кенә аэропортта бала белән күрдем. Елак баласын туктата алмый изалана иде. Каршысында утырган әбиләр сүктеләр дә әле үзен. Әнисенең һич кенә дә ышанасы килмәйде. Булмас, шаярткандыр әле. Нинди шаярту ди? Кеше әйтсә, ышанмаста идем. Мин үз күзләрем белән күрдем бит, әнкәй. Әзрәк сөйләшеп тә тордык әле. Нәрсә диде соң үзе? Хатын-кыз үз гомерендә һич югы бер бала үстерергә тиеш ди. Камилнең сүзләре әнисен тагын да ныграк аптырашта калдырды. Ул инде икеләнә дә башлады. Һәй, әттәгенәсе, менә яңалык. Кичә үлгән булсам, ишетми каласы булганмын икән. Ул арада монда мин дә бар бит әле дигән шикелле кухняда чәйнек сызгырганы ишетелде. Әңгәмә өзелде. Ана белән улы аш бүлмәсенә уздылар. Камил үзенең яраткан урынына утырды. 2 ел үтсә дә берни үзгәрмәгән. Тәрәзә төбендә әнисенең яраткан яран гөлләре. Алар Камилнең кайтуына әзерләнгәннәр диярсең. Шау чәчәктә утыралар. Стенада авылдан ук алып килгән түгәрәк сәгать. Вакыттан кала бар нәрсәгә битараф сәгать. Өйдәге тынлыкны бозып, бер көйгә текелди. Юк, текелдәми. Камилнең йөрәк януын тагын да көчәйтеп, бер үк сүзләрне кабатлый кебек. Көтмәгән, көтмәгән, көтмәгән.
Зал белән кухня арасында тәм-томнар әзерләп йөргәндә, улы китергән яңалык бер ара басылып торса да, өстәл әзер булгач, Хәтирәнең йөрәк итен кабат талый башлады. Ул өзелгән әңгәмәне дәвам итмәкче иде. Кинәт кенә Миләүшәнең апасы кунакка кайткан исенә төште. Менә баш диген инде. Әнисе уч төбе белән җиңелчә генә маңгаена шәпелдәтеп алды. Әле шушы арада гына Миләүшәнең кияүгә чыккан апасы баласы белән кунакка кайткан иде бит. Бәлки шуның баласы булгандыр. Үткән ел Казан егетенә кияүгә чыкты бит ул. Апасын күрмәдем мин аның. Ана белән ул ни дияргә белми бер-берсенә карашып тынып калдылар. Ана кеше юлдан кайткан улына ял итәргә кирәклеген шәйләп алды. Ярар улым, борчылма. Юлда тал чыккансыңдыр. Бар, ял ит. Бүлмәңә урын әзерләдем. Иртәгә Миләүшә белән үзегез сөйләшерсез. Нибуш аңлашырсыз әле. Әнисе нибуш аңлашырсыз әле дисә дә, икенче көнне дә, аннан соң да алар аңлашалмадылар. Миләүшә Камилнең аэропорттагы кыланышыннан баштарак көлгән булса, соңыннан бик нык рәнҗегән иде. Шуңа күрә ул җылы караш күрсәтмәде. Егетнең ишек шакуына кәефем юк, яисә температурам күтәрелде дип өйләренә кертмәде. Әнә бит, ул бүген дә семестр ахыры, имтиханга әзерләнәм дип бик җайлы гына кире барды. Икенче, өченче көнне дә, аннан соң да шундый хәл кабатлангач, Камилнең тәмам сөмсере кыелды. Сөйләшмәс булды. Ул үз эшенә бикләнде. Ә бит ул сөйгәнен үлеп сагынган иде. Солдат хезмәтенең дә 2 елына караганда соңгы 2 көнен үткәрү аңа җәза кебек тоелган иде. Кайткач та иң беренче эше итеп, икәүдән-икәү генә калып, сөеклесенең чәчләреннән сыйпап иркәләмәкче, пешкән чия төсле иреннәреннән үпмәкче, серле күзләренә карап, бик озак сокланып тормакчы иде. Соңыннан ул Миләүшәнең апасы турында ишетүен. Подъезд төбендә кызның кайтуын сагалап торып, гафу да үтенде. Әмма ни аяныч, сөеклесенең күңеле һаман эремәгән иде шул әле. Ул Камилгә чит кешене күргәндәй, хиссез, битараф караш ташлап, яратуың шуның кадәр генә булган икән, Камил, дип, подъезд ишеген шапылдатып ябып кереп китте. Шулай да Камил кызның карашында кызгану, үкенү чалымнарын шәйләп алды. Миләүшә егетне кызгана идеме, үзенме, шунысы гына аңлашылмады.